Дәһшәтле сугыш еллары тарихта калды. Ул тарих легионерларын да үз иченә ала. Легионерлар тарихы өлешчә галим Искәндәр Гыйләҗевнең докторлык диссертациясендә Зөлфәт Хәкимнең легионер романында чагыла. Идел Урал легионына багышланган катлаулы чорны Әлмәт театры «Кайда минем илем» спектакле аша тәкъдим итте. Мин туган илдән еракта. Идел Урал легионы вәкиле Гарәп Фәхретдинов истәлекләре буенча сәхнәләштерелгән «Кайда минем илем» спектакле фашист әсирлегендә, соңрак легионда, сугыштан соң совет лагерьларында җәфа чиккән ачы язмышлы каһарманнар турында. Пародияга менмәсен бу әйбер дигән әйбер безне куркатты. Шулай булгач без һәрбер әйбер ул ничек дип җыелма образ дип әйтгәндә. Монда ул Җәлил, монда ул Гарәп Фәхретдинов әйме, Илия Исәдим Алиш дип йөртә үзен әйме, монда ул Гайнан Кормаш. Мәгълүм булганча 1944 елның 25 августында Плетсензия төрмәсендә мәгърур татарлар Муса Җәлил, Гайнан Кормаш һәм аларның көрәштәшләре җәзалана. Уен барышында тамашачы аларны да таный, әмма тулаем алганда легионерларның бер өлеше булган культ взвод һәм капелла артистлары тарихын чагылдыра. Татарның озын көйләреннән тыш спектакльдә итальян, поляк, француз җырлары да яңгырый. Капеллада һәр артистның үз урыны кемдер җырлый, икенчеләре мандолина, гармун, скрипкада уйный. Үзбәкстаннан яшь укытучы Гарәп Фәхретдинов спектакльдә Дим Алиш буларак уйный, әйдәп баручы солистларның берсе була. Муса һәм Гайнан иҗат иткән пьесаларда төп рольләрне ул башкара. Нәкъ шул легионерлар Әлмәт театры артистлары аша җанланды. Бу спектакль чыгу турында ишеткәч, мин аның материалы белән танышып, уздым дөрестән дә үзәккә шул хәтле үтеп керде ул минем. Караганда икеләтә. Мен күз яшьләрем белән карый. Караган идем мин хәтерлим. Ни өчен дигәндә, чөнки беренче чиратта темасы. Һәм шуннан да менә кеше язмышлар, нинди генә язмышлар юк икән дип уйлыйсың. Җырлау белән елау юкка гына аваздаш түгелдер ул халкыбыз телендә. Спектакльгә кушылып җырларлык та, еларлык та. Кыскасы, Тантана театр премиясенең иң яхшы актер ансамбле номинациясенә лаек булырлык итеп башкара Әлмәт артистлары. Ә бит бу тарихи документаль әсәр сугыштагы солдат кебек хәбәрсез югалган булырга да бик мөмкин иде. Казан редакцияләренең берсендә чүплеккә атылган җирдән Марсель Галиев табып бастырып чыгара. Ә белгәнебезчә, Марсель аганың зәвыгы һәм иҗаты халык исеме бирелеп исбатланган. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.